Жаным, жаныкайым дейіп татлы, ирінің өбіп сені, яратам мен дейіп дәшәсін. Әлеге жырны башқару үшін Татарстанның атқазанған артисті Жүрсебоз Алсу Әбілханова һәм автор башқарушы әлеге жырны жеткен Ринат Гәрей келесі тапшырыбызда тәмлі кіреште қонақта болашақлар. Алар гитарадан әлбәттә шиткә қойып, кірешешеклер, тәмлі ризыклар белән сыйлаячаклар безне, әлбәттә сезне. Шуңа күрә карагыз ТМТV телеканалында тәмлі кіреш шимбә иртәнге сәгать 10-да. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.